Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини, иҗтимагый, милли мәдәни программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Олуг халкыбызның Авыз җәүһәрләрендә Ни булмас шагыйрь җанында дип әйтелгән мәкаленә таянып, бүген сезләргә, безнең йөрәкләребезгә шатлык һәм куанычлар китергән, шул ук вакытта моңсу да булган бөек Тукаебыз хакында сүз барачак. Әйе, Габдулла Тукай. Ул иң башта, иң әүвәл ул дин галиме. Игътибарыгызга Ихлас телевизион студиябезнең архив язмаларын Башкортстан дәүләт Туймазы татар драма театрының Сәхнәләштерелгән әсәрен тәкъдим итәбез. Әүвәл барыгызны да Башкортстан мөселманнары Диния нәзарәтенә табигъ булган Уфа мәркәзебез Ихлас мәхәлләсенең мөтәвәлият әгъзалары, иҗат төркемебез һәм Башкортстан мөселманнары Диния нәзаратының рәисе мөфти Нурмөхәммәт Нигъмәтулла Гали җәнәпләренең сәламнәрен җиткерәбез. Белегез ки, бүген сәнәи һиҗрия 1432 нче ел, Җемадиял әүвәлнең нәүбәттәге көне. Бүген бу көннәр, бу таңнар тормыш сәхнәбезгә мөкатдәс көч булып керсен дә, асыл максатыбыз, Аллаһыдан алып, халыкларыбызга, милләтләребезгә бирү максатларыбызга ирештерсен иде. Бүген Ихласның хозурында мөбарәк бер кичә. Ул Тукай кичәсе. Бөек юнан халкы бөек бер шагыйрьләрен Гомерне безнең шагыйрь, ул безнеке дип Грециянең сигез шәһәре арасында, сигез кабиләсе арасында Ул безнеке дә безнеке дип низаглаша торган булганнар, тартыша торган булганнар. Менә бу борынгы халыкның үзләренең бөекләрен, галимнәрен зурлау гадәте, Аллага шөкер, безнең мөселман халкында да бар. Бүген без Тукай белән мәгърур, без горур. Безне, халкыбызны Мөселман дөньясында дан, дәрәҗә, гыйлем, мәгърифәт гүзәллекләренә ирештергән мәшһүр Тукай. Тукай, ул безнең йөрәгебез. Тукай, безнең халкыбызның холкы. Тукай, безнең менталитет. Карагызчы, Тәнкыйтьсез гыйлем буталмаган агач кебектер. Безнең Тукай шундый тәнкыйтьчел һәм шул тәнкыйть аркасында гына үзен тәнкыйть итә белгән халык кына бөеклек дәрәҗәсенә ирешә алды. Укыдык без мәдрәсәдә, белмәдек без бер нәрсә дә. Күрәсез, ул надан хәлфәләрдән, гыйлемсез галимнәрдән ничек кызык итеп көлгән. Шул ук вакытта үзенең укытучысы Мотыгыйлла хәзрәтләренең физика, математика, шәригать, фикһ галимнәрен шундый итеп өйрәткәне өчен аны үзенең дин атасы итеп кабул итә. Димәк, шушы тәнкыйть аркасында Безнең халкыбыз бүген дә бу тәнкыйтькә сахип. Бүген дә бездә мәгърифәтсез, гыйлемсез галимнәрдән көлү һәм галимнәргә тартылу гадәте сакланган. Будыр Тукайның асыл урыны тормышыбыз сәхнәсендә. Газиз җәмәгать, бүген Ихлас мәчете үзенең тагы да бер. Тарихының яңа бер сәхифәсен, битен ача. Бүген безнең сәхнәбезнең түрендә, Ихлас конференц-залында, Мәдәният зарында, Туймазы татар дәүләт драма театры. Аның режиссеры, безнең дустыбыз, еллар дәвамында юлыбызны яктырткан һәм мәчетебезнең асас корылышына хәер-фатыйхасын да бирүче Байрас Надыйм улы Ибраһимов. Бүген безнең арабызда аның директоры, җитәкчесе Фәзит Фәрит углы җәнаплары. Һәм бүген безнең арабызда Ихлас мәчетенең тарихлар төпкеленнән килгән дусты Газизә, Башкортстанның атказанган артисткасы Рима ханым Калачарева. Газизләрем! Мөнәсәбәтеннән файдаланып, сәхнәбезнең түренә Байрас Надыйм улы Ибраһимовны чакырыйм әле. Бер сөйләшик, бер гөрләшик әле. Хуш килдегез, Байрас Надыймович! Рәхмәт, хәзрәт. Зур итеп рәхмәт чакыруыгызга. Чынлап та, менә бу мәчет, мин әле теге ташландык яткан вакытларын беләм, Лус кинотеатрыннан калганын. Мөхәммәт хәзрәт белән без электән танышлар, дуслар. Мин килеп йөри торган идем. Ну, теге театрда эшләгәч бик еш йөреп булмый. Шул ягы да бар. Ә инде менә хәзер чакыруыгызга шул тиклем шатланып риза булдым. Чынлап та Тукай, Тукай инде аны күп сөйләп торасы юк. Белгәне кем икәнлеген белә. Чынлап та ул Бөтен тарихи шәхесләр, ниндидер бер гениальный поэтлар, бөтен халык, бөтен дөньяның гениальный шагыйрьләре арасында үзен алып тора һәм аны бөтенесе дә шулай итеп беләләр һәм беләчәкләр. Шуның өчен инде мин хәзер спектакльне карыйк дим. Рәхим итегез, барабыз. Рәхмәт. Йөрәкләрегезгә дәрт, калебләрегезгә куәт тәкъдир әйләсен, туганнар. Эй, мөкатдәс, моңлы сазым, Уйнадың син ник бик аз? Син сынасың, мин сүнәмен, Аерылырбыз, ахрысы. Казанда Клячкин больницасында ятканда шагыйрь бу юлларны үз куллары белән кечкенә генә кәгазьгә язып, кровате янына стенага элеп куя. Аның хәлен белергә кергән дуслары берчә кәгазьгә, берчә шагыйрьгә карап, өметле генә сүзләр сөйләсә дә, күзләренә яшь килә. Килмәслек тә түгел шул. Мәңгелеккә китеп барганын белгән кебек, шушы. Кыска гына юлларга бар михнәтле, әрнүле тормыш юлын сыйдыра алган бит. Бүген бер илаһи көч шагыйрь язмышын кабатлый алсаң, әгәр ул үткән эзләр буенча үтә алсаң, зур, бөек мәртәбәләр бүләк итәбез дисә, кайсыбыз үтә алыр иде икән? Кем шагыйрь юлын кабатлый алыр иде икән? Кем кабатлый алыр иде икән? Авыр әйтергә. Габдулла Тукайның шигърияте дә, моңлы тормышы да кабатланмас. Үзе дә бит ул фәрештәләргә тиң бер илаһи заттыр. Дөрес, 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 шулай, шулай, әйе, әйе. Җәмәгать, торып торыгыз әле. Менә безнең Тукай абыебыз бәләкәй чактан ук тапкыр сүзле, шаян булган. Әйе шул, бик дөрес, бик дөрес. Бер мәл кечкенә Тукайга, җиде-сигез яшьләр булыр, өлкәннәр урыс кебек яланбаш йөрмә, түбәтәеңне киеп йөр дип шелтә белдергәннәр икән. Беләсезме, Тукай абыең ничек дип җавап биргән? Ничек? Түбәтәен кулына алган да, Бу түбәтәйдән дин чыгармы дисәм, сүс белән җеп кенә чыга икән, дип бик тапкыр җавап кайтарган. Менә апасы Зәбирова, Газизә Зәбирова искә ала, укып кара әле. Әйе, Тукай туры сүзле, тапкыр җаваплы булган. Камил Мотыгый да шагыйрь турында менә ничек искә ала. Ничек? Тукай үзенең кием-салым җәһәтләрендә бик модный булган, ди. Әйе. Бүрек-бәфәсләрне бер якка ташлап, Башына кепка, кулына таяк тотып, беркемнән дә курыкмый торган формада гына дип йөргән дип яза. Ә кайчакта, Толстойча булсын дип, аягына чабата, күлмәкчән генә, биленә билбау бәйләп, вә өстенә җиләнен генә салып йөргән ди. Менә шулай. Баш бирмәгән безнең Тукай. Ирек сөйгән безнең Тукай! Шигырь яза башладым әле, егетләр. Эй, дустым! Карга тауга кунып, кунып кычкырудан сандугач булмай дигәндәй. Безнең заманда башына фәс, кулына таяк тотып йөргән шагыйрьләр бик күпләү ул. Э-э! Тик Тукайлар гына күренми. Шулай. Ярый, егетләр, юкка гына сүз көрәштермәгез. Миңа бер фикер килде. Нинди? Без бит артистлар. Әйе. Туймазы татар дәүләт драма театры артистлары. Ә, нәрсә әйтергә уйлаганыңны аңладым мин, Алсу. Габдулла Тукай артистлар белән бик дус булган. Әйе. Менә карагыз әле монда. Беренче татар труппасы Сәйяр белән Мәкәрҗәгә. Безнеңчә әйтсәң, гастрольгә йөрергә яраткан. Шулай бит, Римма ханым? Бик дөрес, бик дөрес. Әйдәгез, яраткан шагыйребез хөрмәтенә шигърият кичәсе оештырабыз. Әйдәгез. Булабыз, бик дөрес. Шигырьләрен укырбыз, җырларын җырларбыз. Тик бер үзенчәлеге бар. Килегез әле, егетләр. Килегез әле, килегез. Әйдәгез бу кичәгә Габдулла Тукайның үзен чакырыйк. Ничек? Ничек итеп? Әйе, әйе, менә, менә ул бүген безгә кунакка килгән. Эх, сыйлар идек без аны. Исән ди, яшь ди, матур. Эх. Так, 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 так. Тукайга да охшап торасың үзең. Белеме дә шактый гына. Әйдәгез, Тукай ролен аңа бирәбез. Бирәбез, бирәбез. Ә Мәҗит Гафури Айнур булсын. Бик дөрес. Гафури. Саумысыз, Габдулла дус. Так, егетләр, тагын кемнәрне чакырабыз? Гөлнара, алга таба күз күрер. Әйдәгез, баш. Тукай килә икән пар атында, Аяк өсте баскан уртага. Кемне эзли? Карап-карап алган. Эй, шатлана Тукай, шатлана. Безне очрашулар көтә. Сөй гомерне, сөй халыкны, сөй халыкның дөньясын. Без үләрбез, билгеле, тик үкенечкә калмасын. Киң күңелле бул эчеңнән, мыскыл ишетсәң, вак диген, таптасыннар, хурласыннар, тик җаның хурланмасын. Тукай әфәнде, мөмкин автограф? Сезнең кебек галиҗәнәп артисткалардан үзем бик теләп автограф алырга риза. Тукай әфәнде, сезгә барлык театрыбыз артистлары исеменнән олы рәхмәтебезне белдерәбез. Рәхмәт. Менә Театр дип исемләнгән шигырегез язылуга йөздән артык ел, әмма аңа тиң булырдай сүз табучы юк әле. Рәхмәт, рәхмәт. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр. Күңелләрдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә. Кире юлга ел җибәрми, уңга илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, тагын үткән гомерләрне уйлатадыр. Күрерсең анда үз тормышың, үз хәлең. Көлерлек булмаса, җыларсың. Күрерсең тормышың нинди җимеше, Җитеш булса, кай җире җитеш. Вә ләкин шарты бар, әгәр яхшы төзелсә, әгәр һиммәт агачыннан өзелсә, ул алма мөддәте тулганда пешкәч, кызаргач һәм матур булгач, җитешкәч. Бинасына ишарә итүем түгел, җимешенә. Хәтерегездәме, Казанда Сәйяр артистлары Панаевский бакчасының ябык театрында хуҗа һәм приказчик шикелле эшләнүе җитмәгән пьесаны да матур итеп куярга белделәр. Рәхмәт, рәхмәт. Ә сез артистларның уйнавына төзек бер критика белән матбугатта чыгыш ясадыгыз. Менә Галимҗан ролен уйнаучы Габдулла Кариев әле генә базардан тамашага сәхнәгә алып кертелгән татар бае иде. Ә аның хатынын уйнаучы актриса үзенең 17 яшьлек кызыннан да яшь күренә иде, дип язылган иде Йолдыз газетасында. Әйе, ханым-әфәнделәр, театр бит ул кул чабу, алкышлар белән килә, төзек бер критикага да мохтаҗ. Рәхмәт, Габдулла әфәнде. Һәм яңа әсәрләр дә. Габдулла әфәнде, сез Евгений Онегин кебек татар рухында, татар геройлары белән бер поэма язам дидегез дә. Зиһен вакытында варить итеп чыгара алмады. Геройлары да бик якында гына иде, югыйсә. Габдулла әфәнде, сез дустыгыз Фатих Әмирханның икетуган сеңлекәшләрен Бәдриҗиһан белән Зәйтүнәне әйтәсезме? Кем белә? Кем белә? Габдулла әфәнде, сезне чәй янына көтәләр. Чәй! Әйдәгез әле! Рәхим итегез, Габдулла әфәнде, чәйгә. Әйдәгез әле! Чәй! Чәй, чәй, чәй. Гөлнара, кара әле. Мин сиңа Гөлнара түгел, оныттыңмыни килешүне? Мин Сәхибҗамал Волжская. Онытмадым. Шулай да кызык, Айнур белән Марат юк ла, Тукай белән Мәҗит Гафури. Әйе. Әйе, әйе. Карагыз әле, кызлар. Менә алар бүгенге көндә очрашса, нәрсә турында сөйләшерләр иде микән, ә? Аптырама. Ике ир-ат сөйләшергә сүз тапмасмы дисең? Кызлар, Мәҗит Гафури да, Габдулла Тукай да икесе дә балык тотарга яратканнар. Мәхәтле балык турында сүз чыга. Балык. Суда балык бетмәс ул. Ә менә кызлар турында сүз чыкмый калмас. Тукай бит бик оялчан булган, диләр. Кызлардан оялган, диләр. Тукаймы? Зато кызлар аннан оялмаганнар. Кызлар аны нык яраткан. И, сиңа әле Тукай абыеңның иҗатын өйрәнәсе дә өйрәнәсе икән әле. Кызлар, анда Тукай шигырьләрен укыйлар. Әйдәгез, әйдәгез. Без беренче очрашкандагы кебек, бүген дә алмагачлар чәчкәдә. Хәтереңдәме? Син яшь үләнгә кырын төшеп ял итәсең. Кил әле, Габдулла дус. Утыр. Син ял итәсең, ә мин тәмәке төтенен елга ягына куа-куа тәмәке көйрәтәм. Ярата идем Агыйдел буйлары, Агыйдел сулары шикелле күпме гомерләр аккан. Ак иделкәйләрне ай кичкәндә, Бер җырладым ишкәк ишкәндә. Бер җырларсың, дускай, бер җыларсың. Үткән гомерең искә төшкәндә. Ник шулай моңаясың, Гафури дус? Әллә инде миңа үпкә тотасың? Юк, сиңа һич үпкәм юк. Соңрак туасы калган. Күр, нинди заманаларда яшәр идек, Габдулла дус, нинди заманалар! Юк, без вакытында туганга бу дөнья шулай матур ул, Гафури дус. Үкенмә. Менә синең оныкларың үсеп килә. Балаларның оныклары. Бәхетле син, Мәҗит. Хәтереңдәме, мин Уфага килгәч, гаиләңә кунакка чакырдым. Зөһрә ханым өстәл әзерләп көтеп тора. Ике яшьлек улыбыз бар, аны да күреп китәрсең, дидең. Ә мин синең чакыруыңны кире кактым. Кире кактым. Ни өчен дип сора. Ни өчен? Мин бит сезнең мәхәббәтегезгә күз тидерүдән курыктым. Үзем шул мәхәббәтне гомерем буе эзләгәч. Бетми дәрт, сүнми мәхәббәт. Көн саен арта гына. Мин кереп адаштым ахрысы чын мәхәббәт багына. Каршылашсам вә мәхәббәт каршысында мин тез чүгәм. Инде мин качтым дисәм, барып керәм кочагыңа. Сискәнәм, тәкърар кичәмен, үз-үземнән куркамын, аптырыйм. Ләкин күңелем һаман шуларга табына. Бу мәхәббәттән качып котылу мөмкинме соң? Бер ягылгачтын мәхәббәт утлары дүрт ягыңа. Бүген иртәнге пароход белән Зәйтүнә килеп җитәргә тиеш. Каршы алырга төшәбезме? Габдулла дус, каршы алырга төшәбезме? Эх, Мәҗит дус, кирәк микән соң ул очрашулар? Сөям дисәң, яр бетәрме безнең ише егеткә? Соңлаган, соңлаган яшь нәрсә. Теге вакытта Уфадан Питерга киткәч, дуслар врачка күрсәттеләр. Шул Швейцариягә лечениегә җибәрәбез дип бәйләнделәр бит. Белмәделәр минем Зәйтүнә янына ашкынганымны. Өйләнергә ниятләп, шул турыда аны күреп сөйләшергә килгән идем бит. Әйе, Алла теләсә, кымызга Зәйтүнә белән бергә китерербез дип тә сөендең бит, Габдулла дус. Уральскидан соң инде яралы күңел төзәлмәс дигән идем. Яраттым мин ул Чистай кызын. Ул Казаннан киткәч, үземә урын таба алмый Ырымбурга да китәргә теләгән идем. Ул, сезнең якларда мәдрәсәдә укыта дигәч, яшәү максатларым бер таңда үзгәрде. Аннары ни булганын үзең беләсең. Троицкидагы яшәгән абыйларыннан Зәйтүнәнең кулын сорыйм. Җәй урталарыннан да калмый килеп җитәргә вәгъдә бирдең. Аннан соң син, Габдулла дус. Менә башкасы кирәкми, Гафури дус, башкасы кирәкми. Габдулла дус, үпкәләмә инде. Габдулла дус. Чылтыр, чылтыр агады сөйгәннәр, сөйгәннәр. Яраткан шагыйребез Габдулла Тукай Һәм Чистай кызы, мөгаллимә Зәйтүнә Мәвлүдоваларның сөю кыйссасы. Ниләр беләбез соң? Тукайның кайчак үзеннән дә яшергән бу нечкә тойгыларга кагылу, бәлки, килешеп тә бетмидер? Әллә бары Зәйтүнә белән икесенә генә кагылган яралы тарих битләрен актарып, яралар гына өстәрбезме? Әмма илаһи сөю хисе шагыйрь йөрәген соңгы көннәргә кадәр юатып, күңел түрендә яши, иҗат юлын яктырта. Тыңлагыз әле. Бераз елдан соң укып бу шигырьне карарсың, бәлки бу хәсрәтле җырны вә уйларсың, ничек шагыйрь яраткан, ничек җанган, синең өчен җан аткан, белерсең, шагыйрь инде юк диярсең, егылган ул сирәк мәхлук диярсең, фикер кыл. Шунда ди инде ул үлгән, ә йөрәген бу шигырь астына күмгән. Күңелемне җилкетеп торган Яшьлегем моңсу хатирәсе син башка түгел. Мин кайчандыр Бәләбәй өязе Каран Бишенде авылында мәдрәсәдә кызлар укыткан идем. Онытканнардыр инде, мәдрәсә дә юктыр. Габдулла мине эзләп шунда кадәр килгән иде бит. Мин генә. Әйе, язмыш ханым әфәнденең юллары бөтенләй башка шул. Бездән сорап тормый. Габдулла? Зәйтүнә. Менә очраштык та. Ә мин сезне көтмәгән идем. Юк, көткән идем анысы. Ничек килми калыйм? Мин бит сезнең иҗатыгызны яратам. Сезнең шигырь укыганыгызны сагындым. Мин дә сезне сагындым. Хәтерегездәме? Казанда безнең очрашуларны. Әл-Ислах редакциясенә Фәтих абый янына кергән булып, без апам Бәдерҗиһан белән сезне күрергә, сезнең иҗатыгызны тыңларга керә идек. Ә мин, сезнең матурлыгыгыздан куркып, кача идем. Ә бервакыт без урамда очрашып озак кына сөйләшеп тордык. Сез мине әдәби кичәгә чакырдыгыз. Ә мин, саубуллашырга кул биргәч, тагы да әллә нинди сораулар биргән булып, сезнең кулыгызны озак кына җибәрми тордым. Апам Бәдерҗиһан орышты инде аннан үземне. Чын бәхетледер. Кулың тоткан колың. Гайни Котсия вә гыйффәттер кулың. Ялтырыйдыр санки нурдан бер балык, Бер фәрештә күңелдәй пакьтыр кулың. Төрле хәсрәттән агуланган күңел, И матур кыз, Зөһрә Триактыр кулың. Рәхмәт, Габдулла әфәнде. Сез мине дә үзегезнең шигырьләрегез белән үлемсез иттегез. Габдулла әфәнде, сорау мөмкинме? Казанда хәтерегездәме, әдәби кичәдән соң бергә кайтырлык ризалык бирдегез дә, үзегез килмәдегез. Анысы аңлашыла, сезне Галиәсгар Камал, Сәгыйть Рәмиевлар көтеп тора иде. Ә менә без Казаннан Чистайга бөтенләйгә кайтып киткәндә, нигә сез мине пароходка озата төшмәдегез? Адресыгызны озата төшкәч бирермен дидегез дә үзегез килмәдегез. 1908 ел. Идел ярып, ак пароход бара. Китмә. Китмә, Зәйтүнә. Казан синсез ямьсез дисәм, Казанда калган булыр идеңме соң? Белмим. Яшь идең шул син. Күп нәрсәләрне аңлап та җиткерә алмагансыңдыр. Соң булса да, гафу ит. Килә алмадым. Нечкә билләреңнән кысып кына алып калган булыр идем дә. Үземнең дә торыр урын юк иде шул. Мәдрәсә сәкеләрендә алган чир утлы ютәл булып теңкәгә тия. Кызлар ирененә үрелерлек идеммени мин? Шигырьләремнән җавабын тапкансыңдыр. Мин моны яздым, бу гыйшкым миследер. Чөнки гыйшкым нәкъ минем шул төследер. Мин сөям, хәтта ки акылнан шашам. Сөйгәнемнән шүрәле төсле качам. Юлда күрсәм, күз йомам, күрмим, имеш. Ут йотып янсам да, сер бирмим, имеш. Бер шигырь язсам да, ялган кул куям. Мин сөйгәнне белмәсен дип куркудан. Йә Шүрәле, йә Мәҗнүн дип имза куя идегез. Тугры килсәм, сүз сөйлим, салкын гына. Булса да күкрәк тулы ялкын гына. Бер хәбәр бар, ул хәзер киткән бугай, Үз шәһәренә күптән барып җиткән бугай. Кайда ул миннән җибәрмәк хат-сәлам? Белми китте, күп шөкер дип шатланам. Бу юлы минем турыда язылган дип уйламаган идем. Элекке фикерләрем гел кирегә чишелеп киткәнгә күрә тагы да бер ялгышудан курыктым. Сез киткән көнне яздым мин бу шигырьне. Биш көннән соң Әлислахта басылып та чыкты. Белми дим дә, ә бәлки белгәндер әле. Әллә инде белгән, белдермәде. Аңламыйм, төшмим дә аңлау касдына, Шигыремне җәйдем аяк астына. Өенә барып җиткәнче басып кайтса аңа, Шагыйре зур илтифатыннан сана. Зәйтүнә, менә очраштык та. Хушлаштык та, Габдулла. Зәйтүнә, мин бары тик синең кочагыңда үләргә теләп җан аттым. Тукай абыйның шигырьләрен тыңладыңмы инде? Тыңладым да ул, бик аңлап кына бетмәдем. Укый-укый аңларсың әле, шигырь бит ул. Шигырь, ул күңелдәге уйлардан сыгып чыгарылган бер уч тормыш. Шулай, Гөлчәчәк. Ә шагыйрь үзенең йөрәгеннән ташыган уйларын калыплап, аларны йөрәк каны белән буяп, кояш күзенә чыгаручы. Уйлар, хыяллар, алар үзләре дә җиңел түгел. Көннәрне айлар, айларны еллар ясыйлар алар. Алар аркасында яшь яңаклар саргая, өметле күзләр тона, утлы йөрәкләр сүнә. Шул уйларны сыйпап үстерүче җылы, йомшак тормыш нурлары булмаса. Сез Габдулла абыйның әнисе Мәмдүдә абыстай турында әйтергә телисезме? Әйе. Мәм, әнисе Мәмдүдә абыстай белән дә Габдулла Тукайны очрашу итә. Әйдәгез, әйдә, тарих битләренә күз салыйк та, кечкенә Апушны чакырыйк. Әйдә, әйдәгез. Апуш! Апуш! Исәнмесез, абыйлар. Мин Казан артында гына урнашкан Кушлавыч авылында яз айларының иң матур бер көнендә Мөхәммәтгариф мулла гаиләсендә туганмын. Мин туганмын. Әтием кинәт кенә авырып, Шәриф вә Газизә атлы туганнарымны, бишектә мине тибрәткән әнкәмне калдырып, вафат булган. Кызганычка каршы, әнкәмнең гомере дә кыска булды шул. 26 яшендә яңа теле ачылып, әнкәм дип әйтергә өйрәнеп кенә килгән улын калдырып, якты дөньядан китеп тә барды. Кайтарыгыз! Кайтарыгыз миңа әнкәмне! дип озак елый-елый әнкәм гәүдәсе артыннан йөгерүем бүгенгедәй хәтеремдә. Улым! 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 Монда икәнсең, улым. Мин бит сине су буйларыннан эзлим. Озакка килмәдем, улым. Ашыгам. Кил әле, улым. Кил әле, Габдулла. Сөбханалла! Ничек матур булып үскәнсең. Әткәңә дә, әткәңә дә ошап торасың кебек. Әткәй кайда? Килә алмады, улым. Килә алмады. Зур галим булып киткәнсең икән, улым. Кара, ничек үзеңне хөрмәт итәләр. Шулай да, улым, мулла гына буласың калган. Мул тормышта яшәр идең, дим. Теләгән кызыңны соратып алыр идең. Үзең әйтмешли, дин белән дә халыкка хезмәт итеп була бит. Куйсана, әнкәй, куйсана. Шул дан, хөрмәт шигырьләрем бәрабәренә, әгәр гомерләрне кабат кайтарып булса, мин аларны сезнең фани дөньяда яшәлмәгән елларыгызга алышыр идем дә, гади генә мулла малае булып, яшел үлән өстеннән каз бәбкәләре куып үсәр идем. Әмма шагыйранә язган язмышлар башкачарак булгандыр инде. Үземнең дә өзәкләрем өзелә, улым. Атаң үлгәч, безгә төп йортта урын бетте. Бабаңнарга да яшь бала белән сыймадым. Күрше авыл мулласына димләделәр дә, риза булырга туры килде. Шул кышны Сине чит гаиләдә калдырып киткәнемә үкенәм, улым. Үкенәм. Төннәрен елап уянгансыңдыр. Кышка чыксам, ишекне ачып керәлми, аякларым туңа дип язгансың. Синең күз яшьләрең төшеп, минем гомерем өзелүгә сәбәп булгандыр инде. Гафу итәрсең, гафу ит, улым. Юк, юк, куйсана, юк, юк. Син үзең улыңны гафу ит. Сез җан өргән тәнемне әче чирләрдән саклый алмадым, әнкәй. Әнкәй, кечкенә чагымда җырлап йоклаткан бишек җырыңны сагындым. Җырла әле. Рәхмәт, улым. Атаңа ошап зирәк син. Бабаңа ошап кешелекле булып үскәнсең. Ә сиңа ошап шагыйрь күңелле булган. Алдыма алыр идем, зур үскәнсең. Куй әле башыңны алармы? Әй, кечкенә аккошым минем. Әлли-бәлли итәр бу мәдрәсәгә китәр бу. Тырышып сабак укыгач, галим булып җитәр бу. Әлли-бәлли, әлли-бәлли. Әлли итәр бу мәдрәсәгә китәр бу. Тырышып сабак укыгач, галим булып Әнкәй! җитәр бу. Әнкәй! Әнкәй! Йокла, Әнкәй! улым, Әнкәй! Әнкәй! Йом-йом күзеңне, йолдызым, кичтән йокы. Тукайның Казанда, Клячкин больницасында үләренә бер тәүлек кала алынган фотосурәтенә күз салсак, бөек шәхеснең күзләрендә никадәр моң һәм сагыш. Көйләрем, хикәяләр сөйләрем, сиңа теләп теләрем, бәхетле бул диярем. Дүрт яшен дә тутырмыйча ятим калып, газиз әнкәсенең назын күрмичә, кулдан-кулга, өйдән-өйгә йөреп үскән шагыйрь, үзенең 27 яшь гомерен, кыска гына михнәтле тормышын, газиз әнкәсен, еракта калган Зәйтүнәсен уйламагандыр дисезме? Әлбәттә, уйлагандыр. Ә бәлки, үзенә гомер биргән чәчкәле яз айлары килүенә сөенеп, бер тотым бәхетле бала чагын искә төшергәндер. Әллә Кырлайдагы әтисе Сәгъди абзый белән Әтнә базарына барганнары күз алдыннан узды микән? Кем белә, кем белә. Ой, мулла килде. Шулай итеп, мин Кырлайда мәдрәсәгә йөри башладым. Үз сабагымны тиз белеп, миңа күп вакыт тик торырга туры килгәнгә, миңа үземнән наданрак балаларны да укытырга бирә иделәр. Әти-әниемә йорт хезмәтләренә ярый башладым. Иртә белән морҗа ачам. Мичкә ягар өчен салам көлтәләре бәйлим. Ә җәй көннәрне инде әти белән Әтнә базарына. Ул үз эшләре белән булганда, мин, эх, мин ат тотып торам. Шулай итеп, Кырлайдагы хатирәләрне озаграк тукталып искә аласы килә дә. Әмма урманына күрә кошлары, китабына күрә сүзләре дигәндәй, бер иркенләп Кырлайга да кайтырбыз әле. Эх, егетләр! Әйдә! Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл Кырлай диләр. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл Кырлай диләр. Җырлаганда килешен тавыклары җырлый диләр. Җырлаганда килешен тавыклары җырлый диләр. Гәрчә анда тумасам да мин бераз торган идем. Гәрчә анда тумасам да мин бераз торган идем. Җирне әз-мәз тырмалап чәчкән идем, урган идем. Җирне әз-мәз тырмалап чәчкән идем, урган идем. Ул авылны һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул авылны һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын яшел үләннән хәтфәдән юрган иде. Ул болын яшел үләннән хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер, ул авыл бик кечкенә. Зурмы дисәң, зур түгелдер, ул авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, имеш кенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, имеш кенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, имеш кенә. Эх, язмыш, язмыш. Бер көнне кич Сәгъди абзыйлар капка төбенә инде ятимлекне онытып бетерә базган Габдулланы туган якларыннан, авыл малайларыннан аерып, ерак Уральскига алып китәргә дип, җигүле ат килеп туктады. Әтисенең сеңлесе Газизә һәм бай җизнәсе Галиәсгар үзләренең уллары үлгәч, Габдулланы искә төшерә. Янәсе, кул астына керер, эшкә ярар. Әмма сәүдәгәр җизнәсе ничек кенә булса да Габдулланы сәүдә эшенә өйрәтергә теләмәсен, аның китапка, белемгә омтылганын күреп кул селти. Сәүдәгәрләр күп, галимнәр аз, укы, бәлки галим чыгар синнән, дип аны Мотыйгулла Төхвәтуллин мәдрәсәсенә укырга бирә. Әмма язмыш яшь шагыйрьгә сынауны аз бирдем диде микән? Күп тә тормый, бай җизнәсе үлеп китә һәм матди ярдәмсез калган Тукай мәдрәсә сәкесендә үзенең китаплары, шигырьләре, уй-фикерләре белән туган ягыннан бик еракта япа-ялгызы торып кала. 1903 ел, җәй, мәдрәсә. Шәкертләр һәммәсе дә кичке ялга таралганнар. Габдулла хат яза. Өчилегә, Саҗидә апасына. Бу мәдрәсәдә Габдулла үзе кебек үк ятим үскән Туймазы егете Гали атлы шәкерт белән танышып, дуслашып китәләр. Гали Хикмәтуллин искә ала. Мин Туймазы районында Тукай авылында туганмын. Дөрес. Кечкенә чагымда әтиебез безне гаилә белән барыбызны да алып, Уральск шәһәренә күчеп китә. Әмма ул еллар ачлык елларына туры килде. Әтием дә, әнием дә үлгәннәр шул елларда. Мине Кадир апам үз янына ала. Уку вакыты җиткәч, мине Мотыйгулла хәзрәт Тухфатуллин мәдрәсәсенә укырга биргәннәр. Шулай иттереп, мин Габдулла Тукай белән бер мәдрәсәдә укый башладым. Исәнме, Габдулла Ә, син дә кал, син дә калды. Шимшаман, шулай. Ятим бала моңлы бала була бит инде ул. Мин җыр-моңга бик әвәс идем. Габдулла, син дә җырларга бик ярата идең. Әйе, мин дә кечкенәдән җырчы идем. Мәдрәсәдә хәлфәләр кичә атналыкта ясаган мәҗлесләрдә мин Самавар артында утырып, алар кушканны җырлап бирә идем. Шул җырлавым бәрабәренә берәр уч симәнке һидия кылына иде. Ул заманнарда, әгәр җырлар безгә ярдәм итмәсә, яшәве көн белән төн үткәрү читенрәк булыр иде шул. Шулай, Габдулла дус. Китми күңелдән минем һич Шул сөекле илкәем. Анда минем ярлы халкым, Анда минем әнкәем. Анда минем ярлы халкым. Анда минем әнкәем. Шулай. Җыр безне Габдулла белән якынайтты да, дуслаштырды да. Бер кызыклы вакыйга хәтеремдә калган. Муллалар турында шаян җыр язгач, шәкертләр Төхфәтуллин хәзрәткә җиткергәннәр. Бер шулай кичне ул безне чакырып алды да, Хуш, пишкадәмнәр! Без голәмәләр турында кандай мөнәҗәтләр язасыз? Миңа да җырлап күрсәтегез инде, диде. Кирәк булса, без аны җырлап та күрсәтәбез, дидек. Әйе. Мөгаллим Нурый, зур җанга урый, халыкка туры күренә, дусларым. Мөгаллим надан, укымый калган, укыта ялган, аңла, дускаем. Балыкта тишек, тәрәзә ишек, хәлфәсе кыйшык авыз, дусларым. Җырлаганны тыңлап бетерде дә Мотыйгулла хәзрәт. Безне бик каты итеп тиргәде. Бигрәк тә мине. Мин бик курыктым. Ә син курыкмадың? Мине яклап, Мотыйгулла хәзрәткә мәкаль белән җавап бирдең. Хакыйкатен әйтү хакәрәт булмый ул, диде. Фәйгылең тиеш булса, халыкка үпкәләмә дип өстәргә дә була, диде. Шулаймы? Әйе, Мотыйгулла хәзрәт безне бик нык җәзалар иде, курыккан идем. Ә ул, Габдулла әфәнде, сез дәрәҗәле кешеләрне тәнкыйтьләп йөргәнче, икенче темаларга языгыз. Мәүзүгләр бит бик күп, дип әйтте. Шулай исеңдәме? Әйе. Ә син, Гали, ятим бәрәч кебек йөрмә, сабагыңны укы, дип әйтте дә чыгып китте. Әйе. Ә аннан соң абыста безне шикәрләп, майлап, самавырдан чәй эчерде дә чыгарып җибәрде. Шулай. Әйе, бик олы җанлы, укымышлы кеше иде ул, Мотыгулла хәзрәт. Әйе. Әти урынына үз нәсыйхәтләрен дә бирә иде. Эх, без генә ул вакытта аны аңлап җиткермәгәнбез шул. Шулай, Габдулла дус. Алдынгы карашлы, алдынгы фикерле кеше иде ул Мотыгулла хәзрәт. Мин мәдрәсәне укып бетермәдем, ташларга туры килде. Синең киңәш буенча, Габдулла дус, киләм менә. Мин китап сатучы булып киттем. Гомеремнең соңгы көннәренә тиклем мәдрәсәдә, Туймазыда яшәдем. Мин дә синнән соң озак тормастан мәдрәсәне ташладым. Шулай. Кунакханәгә яшәргә чыктым, газетага наборщик булып эшкә кердем. Вак-төяк шигырьләрем чыга башлады. Казаннан да приглашение ала башладым. И, Казан! Моңлы Казан! Нурлы Казан! Мондадыр безнең бабайлар түрләре, почмаклары. Монда Әмма Габдулланы Уральскида тотып торган тагы бер вакыйганы искә аласы килә. Ул вакыйганың исеме мәдрәсә ихатасында Габдулла белән бергә уйнап үскән сылу кыз Сөмбел иде. Бүген дә килмәсә? Килер, килер, бераз гына көт. Күрми китәрмен микәнни? Эй, Аллам! Ахшам намазыннан соң һәрвакытта да минем чыгуымны Алсу көтеп тора иде. Шул Камил абый газетына эшкә китте дә, мәдрәсәне дә ташлады. Шул чәчәккә карарсың. Габдулла абый! Сөмбел, ник шундый матур тавышыңны миннән яшердең, ә? Ә нинди җыр булды әле бу? Бер дә ишеткәнем юк. Габдулла абый, син нигә озак килмәдең? Менә битәрлисең дә инде. Үзең бит, мин килгәч, минем эшем күп дип, өеңә йөгереп кереп китәсең. Сөмбел, карале, сиңа бүләгем бар. Менә. Бүгенге газета! Сиңа атап язган шигырьләрем чыкты. Менә кара. Сөям сезнең сызылган кашыңызны, тузган чәчеңезне, башыңызны. Яратам тәмле татлы сүзегезне, зөбәрҗәт төсле якты күзегезне. Сөям кәүсәрдәй әплә ирнегезне. Бу мактауга ризалык бирдегезме? Габдулла, гафу ит. Гафу ит, бүген шигырьләреңне тыңлый алмам. Сөям сезнең әдәп-инсафыңызны, егет кулы тиюдән сафыңызны. Йорт эчендә кунаклар көтә, Габдулла. Мин хушлашырга. Мине еракка алып китәләр. Кая? Еракка, озаккамы? Белмим. Менә аптырарлык хәле. Я җырлый, я җылый бу чибәр туташ. Сөмбел, сиңа тагын бер бүләгем бар бит әле. Менә бу Зәңгәр кашлы көмеш йөзек кай бармагыңа сыяр икән? Йөзек. Ә, юк, юк. Кирәген Юк, юк, ал, ал, ал. Яратам бит мин сине. Ай. Яратам. Ник элегрәк әйтмәдең аны, Габдулла? Габдулла җаным, соң инде, соң. Мине әтиемнәр мәдрәсәгә килгән Бохара баена саттылар. Саттылар? Ничек инде саттылар? Ничек инде саттылар? Мал түгел бит син. Кызыбызның монда урыс арасында кулын сораучы юньле мосылман булмас, диделәр дә, кичә җомгада никах укыдылар. Никах укыдылар. Сөмбел, соң ник миңа иртәрәк хәбәр итмәдең, ә? Ник миңа иртәрәк хәбәр итмәдең? Үзең бит килмәдең, үзең. Мине бит беркая да чыгармадылар. Нигә, нигә син озак килмәдең, Габдулла? Тукта, җылама әле, Сөмбел, җылама, җылама. Мин бит әз генә акча җыйгач, үзем бит әтиеңнән кулыңны сорарга тора идем. Сөмбел, җылама, җылама әле. Җылама, җылама. Хәзер. Сөмбел, әйдә, тор әле. Тор, әйдә без синең белән. Әйдә без синең белән Казанга китәбез. Анда минем туганнарым, әниләрем күп. Туганнарым да бер дигән йорт салырбыз, балалар үстерербез. Менә күр дә тор, мин Казанда зур шагыйрь булырмын. Сөмбел, кайда син? Мине эзлиләр. Мин ул чит илләрдә синсез ничек яшәрмен? Саргаеп үләрмен инде. Габдулла, безнең көчебез җитмәс. Байлар алыр, байлар. Эй, Тәгалә, җир йөзеннән алчы бу алтынны, яндыручы бу мөкатдәс җирне, ялкынны. Куш мәләкләргә җыеп, җиһаныңны тазартсыннар иде. Барча алтынны җыеп, дүзәхенә атсыннар иде. Бу халыкны шул бозадыр, шул котырта, аздыра. Ялтырап күзләрне чагып, тугры юлдан яздыра. Мин тәмам гиздем җиһанны, кайда, кайда йөрмәдем, тик шул алтыннан бәла, шайтан-фәлән һич күрмәдем. Һәр тараф, һәр җирдә халкың шул металлның бәндәсе. Күрмиләр хакны, чөнки алтын, һәр хакыйкать пәрдәсе. Бу, халыкча, зөһдә, тәкъва, Тәүрат та шул, Инҗил дә шул. Телим булырга мин инсан гали. Тели күңелем, тәгали бит тәвали. Күңелем белән сөям бәхетен татарның, Күрергә җанлылык вакытын татарның. Татар бәхте өчен мин җан атармын. Татар бит мин үзем, үзем өчен дә чын татармын. Хисапсыз күп минем милләткә вәгъдәм. Кырылмасмы бавы, валлахи әгъләм. Шулай итеп, 12 ел гомерен бүләк иткән Уральскида Габдулла Тукайны хәзер беркем дә, бернәрсә дә тотып тормый иде һәм ул киләчәккә бер якты өмет баглап, Казанга юл ала. Тукай әфәнде, Казан яшьләрен ничек таптыгыз? Тукай әфәнде, сез милли шагыйрь буларак дини хисләргә дә шул дәрәҗәдә әһәмият бирәсезме? Дөньяда бер милләтнең дә динсез булганы юк. Бөтен милләтләр динле булганда, без генә динсез булып кала алмабыз. Мин һәрвакыт дин берлә миллиятнең һәр икесенә тигез әһәмият бирү тарафында. Тукай әфәнде, рус әдәбиятенә ничек карыйсыз? Пушкин, Лермонтов, Толстой, хөрмәт итәм, яратам. Тукай әфәнде, Казан тормышы турында күбрәк сөйләсәгез иде. Әйе шул. Казанда минем ничек вә ни рәвештә көннәр үткәрүемә шаһит булган кешеләр, әлбәттә, аңларлар. Бүтәнесе бик аңлап җиткермәсә дә, монда үкенеч хәл юк. Фәкать сабыр кирәк. Килер заман, һәрбер язучының үзен вә шәхси тормышын энәсеннән җебенә кадәр тикшереп чыгарлар әле. Ә мин көчләремне кара көннәргә саклый алмадым. Көннәремнең һичберсен, чөнки ак дия алмадым. Булды юлда киртәләр, эттән күбәйде дошманым, чөнки залимнарны, өстеннәрне яклый алмадым. Кайтмады үч. Бетте көч, сынды кылыч. Керләнеп беттем үзем. Дөньяны пакълый алмадым. Тукай әфәнде, әйдә, килегез әле, өстәл артына утырыгыз әле менә. Менә кайнар чәй эчегез, кайнар чәй алып кердем. Әйдә, рәхим итегез. Исәнмесез, Фатих әфәнде. Сез мине танымыйсыздыр да инде. Мин Исмаил Рәмиев. Журналист, милли шагыйрьләребезнең тормыш һәм иҗат юлларын өйрәнә. Ә мин сезне бик яхшы беләм. Сез татар халкы ның танылган язучысы, мәгарифәтчесе Фатих Әмирхан. Сез шулай ук сөекле шагыйребез Габдулла Тукайның дусты, каләмдәше. Сез дә Габдулланы беләсезме? Әйе. Сез яшәгән Амур коридорларында танышкан идек. Мин ул чагында яңа ачылган Амур мосафирханасында конторщиклык итә идем. Хәтерлим, хәтерлим. 1912 елны Кояш газетасы чыга башлады. Без шул Амур мосафирханәсеннән урын алып, редакциябезне шунда эшли башладык. Әйе, хәтерлим. Әйе, Габдулла әфәнде дә бу яңа гостиница җылы булмасмы дип, сезнең күршедән генә тугызынчы бүлмәдән урын алып яши башлады. Шулай. Фатих әфәнде, мин үзем Уфа якларыннан. Уфа, Уфа, Уфа. Ашкадар буенда Ашкадар суларын коенып үскән җегет. Уникенче елның көзендә Габдулла сезнең якларда кымызда булып кайткан. Әйе. Бик кәефсез кайтты шуннан. Әйе, әйе, әйе. Шулай булды шул, шулай дөрес, Фатих әфәнде. Нәрсәдер булды аңа Уфада. Нәрсәдәндер киселеп, өзелеп кайтты шул. Шулай, дөрес. Фатих әфәнде, хәтерлисезме, Амур коридор, Амурның арткы коридорында бер юына торган бүлмә бар иде. Бар иде, бар иде. Әйе, әйе. Калай мич тора, җылы, көн дә ягалар, җылы була торган иде ул. Бер заман Тукай әфәнде белән шул бүлмәгә ияләшеп алдык. Эчтән бикләнәбез дә, беркем дә керә алмый. Шакыйлар да китәләр. Шагыйрь шул җылы мичкә аркасын терәп, Җәле, башкорт йырлаек әле дип, миннән башкорт халык җырлары җырлата иде. Ничек җырлаганмындыр инде, белмим. Ә ул үзе Әллүкине җырларга яратадыр. Әй, әй, әй. Әй, шулай шул. Әй, мин ул чагында шагыйрь кырында Абдулла абый, йомыш юлың юкмы дип, чалып йөрүче бер малай гына идем шул. Шагыйрьнең күңелен аңларлык түгел идем. Ә бәлки аңа мин үземнең җырларым белән бераз юаныч биргәнмен? Фатих. Исәнме, Габдулла? Исмәгыйль энекәш. Әйе. Суз әле башкорт көйләрен. Өз әле үзәкләрне. Була ул, Тукай әфәнде. Тик әйдәгез әле башта сез яраткан Әллүкине искә төшереп алыйк. Шулай бит, Фатих әфәнде? Әйдә, Габдулла, әйдә. Әйдә әле. Әйдә әле, утыр. Һәр җитсә. Була. Минем шикелле авыруның шунысы яхшы. Соңгы вакытларда уйлап өлгермәгән һәр нәрсәне уйлап бетерергә мөмкин. Ярар инде, Габдулла, ярар. Үлем диләр. Ә бер уйлап карасаң, бер куркыныч нәрсә түгел бит ул. Җитәр инде, Габдулла. Үлем гүзәл булмаса, пәйгамбәребез үләр идеме соң? Менә үлемнән качып, синең янга кердем. Юк, үлемнән качып түгел, ялгызлыкта үлемнән качып. Фатих дус, мин иртәгә Клячкинга керәм. Мин киткәндә син тормаган булырсың. Моннан соң күрешмәсәк, хуш инде. Насыйп булса, тиз терелеп чыгырсың, Габдулла. Тиз терелеп чык. Тиз күрешик. Юк. Тиз күрешмик әле. Без бер елны дөньяга килсәк тә, син озаграк яшә. Барлык уем, кичен-көндезен сезнең хакта, милләтем. Саулыгың минем саулык, авыруың минем авыруым. Син каршымда бар нәрсәдән дә изге һәм хөрмәтле. Кечелекле, игелекле шагыйрең булырга ниятем бар. Үзем үлсәм дә, гаҗиз исемем үлмәсен, югалмасын. Минем тырышлыгым һәм эшләрем бушка китмәсен. Әгәр дә милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем максатым, теләгем һәм бәхетем. Мин сиңа яратуымны сөйләдем. И милләтем! Дус күрерсең син мине дә, бар моңа амниятем! Сөй гомерне, сөй халыкны. Бисмилла, бисмилла. Сөй халыкның дөньясын. Бисмилла, бисмилла. Без үләрбез билгеле. Бисмилла, бисмилла. Тик. Үкенечкә калмасын. Бисмилла, бисмилла, Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Киң күңелле бул чыннан. Бисмилла, бисмилла. Мыскыл ишетсәң вак диген. Бисмилла, бисмилла. Мактасыннар, хурласыннар. Бисмилла, бисмилла. Җаның хурланмасын. Бисмилла, бисмилла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Хөрмәтле тамашачылар, Тукай белән очрашулар дип исемләнгән мәдәни кичәбез, программабыз инде азагына якынлашты. Сезләргә бөек Тукайның рухы ирешсен иде дип догалар кылмактабыз. Бүгенге программабыз тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Хушыгыз, исән, имин булыгыз.